Асыл дип исемләнгән татар балалар лидеры мәктәбе быел көзге каникул вакытына туры китереп оештырылды. Бер атна дәвамында Волга үзәгендә татар балалары лидеры мәктәбенә килүчеләр түгәрәк өстәл, уен, дискуссия, викторина форматларында узган чараларда катнашты. Шулай ук татар зыялылары белән дә очрашты. Тулырак алдагы язмада. Асыл мәктәбендә Россиянең төрле төбәкләрендә, шулай ук Татарстанда яшәп, иҗтимагый мәдәни тормышта кайнаучы активист балалар лидер булу осталыгына өйрәнде. Мин килдем Ижаудан, Удмуртская республикадан. Лекциядә утырабыз, проектларны ясыйбыз. Бик ашый, ашау бик әйбәт. Лидер осталыкларына өйрәтәләр, оратор искусствосына өйрәтәләр, тайм-менеджмент һәм күп кирәк әйберләр белеп китәбез моннан. Балалар өчен программа үзләренең кызыксынуларыннан чыгып эшләнгән. Төп оештыручы Идел яшьләр үзәге. Монда инде региондан татар балалары катнаша, актив лидер булырдай татар балалары. Быелда Әстерхан, Удмуртия, Иваново, Пенза һәм башка шундый төбәкләрдән балалар җыелдылар. Бирегә җыелган балалар бик актив. Бары тик эшне дөрес оештырырга, тиешле юнәлеш кенә бирергә кирәк ди остазлары. Искиткеч балалар, менә һәр берсе менә кайсысын гына алма, алар бөтенесе дә шундый талантлы, шундый тырыш, шундый булган. Тайм-менеджмент, ягъни вакыт белән идарә итү, инструментларны күрсәттем балаларга. Милли тәрбия бирү өчен милли мөхит булдыру шарт. Асыл татар балалар лидеры мәктәбендә милли мөхит тудырыла. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.